Беләсезме, миндә оригиналы бар. Тукай үлгәч, Тукай конфетын чыгара, Заря ные. Шуның оберткасы оригиналы бар. Бу шоколадның максаты, әлбәттә, бу ике шәхесне популярлаштыру, әмма беренче чиратта балалар арасында популярлаштыру. Чөнки балалар ул безнең, әлбәттә, киләчәгебез. Без, әлбәттә, аларның милли үзаңнары көчле булуын телибез. Без, әлбәттә, аларның тәүфикле, милли белемле, милли үзаңлы, рухи яктан бай һәм дә белемле булып үсүләрен телибез. Моның өчен без, әлбәттә, Гаяз Исхакый һәм Садри Максудиның кемлеген, гомумән, аларның образларын балаларыбызга җиткерергә тиешбез. Менә бу шоколад тәме аша, шоколадта ясалган образлар аша без балаларда ниндидер милли хисләр уята алырбыз дип уйлыйм. Без балаларда ниндидер бу ике шәхес белән ныклы ассоциацияләр, ныклы ниндидер фикер туыр дип уйлыйм. Кайбер дусларыбыз бу тышлык шоколадка бөек шәхесләребезнең рәсемнәрен кую дөрес микән дигән сораулар да бирәләр. Чөнки тышлыклары чүпкә китәргә дә мөмкин дияләр, әйме? Мин монарга җавабым шундый. Беренче чиратта безнең урын безнең өчен милли үзаңны үстерү булып тора. Ничек тә булса милләтебезне, халкыбызны саклау, балаларыбызны милли рухта тәрбияләү. Китсә китә инде, бернишләп булмый. Вәләкин, әгәр дә бу шоколад ярдәмендә кемдәдер булса ниндидер милли хисләр уяна икән, бу безнең иң зур җиңүебез булачак. Татарга, татар теленә караш белән янәшә бара Исхакыйныңга да, Садри Максудга да караш түбәнәя бара. Исхакыйны белмәгәнгә, Садри Максудны белмәгәнгә күрә, мин белмәгән әйбер дөрес түгел дигән шигарь белән эш итә җитәкчелек. Бу шәхесләрне танытырга кирәк, чөнки Безнең хәзерге яшьләрнең, хәзерге кешеләрнең, хәзерге татарларның бөтен белгәне шул Габдулла Тукай да Муса Җәлил. Ә Габдулла Тукай белән Муса Җәлилдән безнең тагы күп бөек язучыларыбыз, бөек шәхесләребез, сәясәтчеләр. Безнең бит кем генә кем генә юк бит безнең. Ә безнең бөтен белгәнебез Муса Җәлил дә Габдулла Тукай. Менә мондый чаралар яшьләргә танытыр иде безнең башка зыялыларыбызны.